Elhamdülillahi Rabbil alemine ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bütün maktav Allah-u Teala'nın üzerine güne bulsun. Anın Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a kumul türlere çıkan salavat şeriflerimiz iristeydi. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem aziz din kardeşlerim. Bizim vaqas leksiyamızı devam etmemiz inşallah Allah Teala bizi nasiplerden cengil kılışı hem tanla bu tamamlara kumul saflığı, kumul paklığı bilseydi. Allah Subhanahu Taala Kur'an-ı Kerim'de eyte her bir kişi dünyada vakitte yaşayan vakitte ne bu fani dünyada üzerinden alda cibergen amel defterine izinin izliklerin Yavuz günahlı amellerine karar dayı. Mine biz bu turmuşta yaşayız. Kıskağına bulgan ömürümüz bilen. O ömürümüz bizge bir uzun tuyulsa da emmelekin o uzun tuyul. O kıskağına uçak birgen. Kum saati kibik eden balası dünyaya kilgen ne ol bala? O ağıp tura. O tuktami. O kimi artmi. Kirişin işe o ağıp tura. Yani ömür saati biz. Yani günden gün ötüp dura. Şuna göre bu turmuşunu Allah Teala dünyada ahiretke hazırlan için bir de cemaat. Ama lakin şuay bulsa da köpçilik kişi şuşa dünyaya aldanıp gafil bulup mengil için bir taraf bulup hazırlanmay Allah bilen şıraşırga. Ama lakin Allah Teala eytip dura şuşa Kur'an-ı Kerim'de şuşa ayet bilen her bir kişi Dünyada yaşayan vakitte özünün oldan, özünden oldan cibergen amellerine karardı. Biz hemimizde bile iki inim üstümüzde Allah Subhanahu tarafından yaratılgan kiremen, ketibin digen yazıp duruşu ferişteler. Bir bendenin de Allah dele yaratmadı onlardan başka. Bu ferişteler bizim kılgan amellerimizi gün sayın, Minut sayı, sekund sayı yazıp dura. Ne işlesek de? Koya barsak da, nasıl işlesek de? Kişini rencisek de, sügünsek de, kişini kıyırsatsak da. Şuşu Allah dene bilgen nimetler bilen Allah'ı kuşkanına ötesek de, Kur'an okusak da, namaz okusak da, izgi gamel kılsak da, şuayı günahlı gameller, Harem işler işlesek de onlar bizni gücretip karab şuşu takdir ferişteleri, kiremen katin bin ferişteler, yazışı ferişteler yazıp duralar. Bizim gamel defterlerimizge. Kıyamet gününde şuşu gamel defterlerimizni aldığımıza koyacaklar. Allah-u Teala şuşu gamel defterlerimizni bilecek. Hem Rabbimiz hücabımız edecek. İkra, oku şuşu kitabını deyip. Hem de bizge şu kitap birleşecekler. Benim kitabım sizge birilmez. Sizin kitabınız mina birilmez. Etisinin kitabı oğluna, oğlanın kitabı atasına, kızının kitabı anasına, anasının kitabı kızına birilmez. Her bir kişiye şu özünün gamel defterini birleşecek. Hem onda kurup, korap, hem özü anlar. Hem kişi bilir bu turmuşta oğlun işi yaşayanın. Allah kuşkan şey yaşayan mı? Elle kilisin şey Allah kuşkan şey yaşamayan mı? Allah'ın istisi şunu hakta ite eğer dedi şu künde de amel defterine Kur'an vakitte de şu şu amel defterinizde bir kub sevaplar, izgi ameller, izgi işler tapsağız de yani taba alsağız de Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip Allah-u Teala'nın üzerine Şükür ettiniz de, rahmet ettiniz de. Şuşu gamellerim yuyulmağan, saklangan gamel defterimde de. Eğer de indi kızganışa karşı şuşu gamel defterinizde izgi gameller, izgi işler tabalmışa, günah gameller, harem işler, buzukluk, yavuz gameller tapsağız de. Allah'ın işisi. İndi uzikizge ukinigiz de. Uzikizge ukinigiz de.
бер кемгә үкенмәгез ди. Димәк, кешене үзеннән тора. Коръән белә була торып, мәчетләр эшләп торып, дин тотарга рөхсәт була торып, хәләл тормыш белән яшәргә мөмкинлек була торып, динсез, юлсыз, кыбласыз, намазсыз, розасыз, зәкәтсез, хаҗсыз, изге гамәл кылмый, Алла сакласын, бу тормыштан банкрот хәлендә буш кул белән чыга калсак, беркемгә үпкәләмә. Президентларга да үпкәләмә. Мөфтиләргә дә, имамнарга да үпкәләмә. Күршеңә дә үпкәләмә. Беркемгә үпкәләмә. Үзеңә үпкәлә. Мин бу фырсаттан файдалана алмадым дип, Аллаһ Тәгалә биргән фырсаттан мин буш калдым, кулдан ычкындырдым дип, шушы дөньяга бирелү сәбәпле, шушы дөньяга алдану сәбәпле, шушы дөньяга корбан булу сәбәпле. Сине патша да, түрә дә, главалар да, мөфтиләр дә, имамнар да, яныңдагы булган хатының да, балаларың да динсез яшә дип әйтмәделәр. Алар сине диннән чык дип әйтмәделәр. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә әйтте, шушы гамәл дәфтәреңне укы. Шушы гамәл дәфтәрең бүген көндә сине хөкем итергә, ягъни хисап кылырга җитә диде. Без бит бу тормышта һәр бер нәрсәне үлчәү белән чагыштырабыз, хисап белән. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә әйтә Коръәндә, үзегезне хисап итегез ди. Минем белән шарашканчы. Шуның хакта Гумар ибн Хаттаб та үзегезне бу тормышта, дөньяда яшәү вакытта күп хисап итегез. Кыямәт көндә Аллаһ белән шарашып, шушы хисап биргәнче ди. Кеше үзен хисап итсә, менә минем бүген көнем үтеп бара, менә көнем ягъни күп калмады кояш байырга. Гомеремнең сәгате тагын үтеп китте. Аллаһ тарафыннан миңа бирелгән мизгел тагын минем кулдан үтте. Мин нишләдем дип сорау бир. Абдулла ибн Мәсхуд разияллаһу анха шулай диде. Шуның хакта: "Менә бүген минем кояшым ди, байыды ди, фукта. Байыды, батты ди. Гомерем, ягъни кыскарды ди. Инде мин бүгенге көн өчен тагын гамәл кыла алмыйм ди. Инде байыган. Әйтәгесен бер Аллаһ белә. Мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, яшерә батырын түгел. Без бит дөньяны яхшы сөябез. Аны яратабыз. Чөнки ул безнең күзебезгә күренә. Шуңа күрә сөябез, шуңа күрә яратабыз. Ә без бит менә шулай Аллаһ Тәгаләне, пәйгамбәрне, мәңгелек җәннәтебезне яратсак, без аңа хәзерләнер идек. Болай без битараф яшәмәс идек. Үлдең дә беттең дип, утын кебек ләхеткә кердең дип, шуның белән үлдең һәм онытыласың дип яшәмәс идек. Битараф булмас идек. Гаимсыз булмас идек. Аллаһы Тәгаләнең барлыгын белә торып та, берлеген белә торып та, хисап мәйданы белә торып та, кабергә кайтасын аңлап та белеп тора. Үлем хак икәнен, терелү хак икәнен белә торып та, без болай битараф яшәмәс идек. Әгәр дә без хакыйкатьтә исә чын күңелдән, калыптан, йөрәгебез белән менә шушы дөньяга йортына ышанган кебек ышансак без, ышансак без, болай яшәмәс идек. Ахиретебез мәңге булу өчен әзерләнер идек. Бүгенге көндә ни кызганыч. Кеше Аллаһның бар икәнен дә белә, пәйгамбәрне дә белә, Аллаһ китабы Коръәне икәнен дә белә. Намаз оқисы кереклігінде аңлый. Вақытым юға әлі менім әліге дей. Оразат тасында икен аңлый. Хажға бара кере екенде біле. Әмі ләкин шушы күнге, хисап күнне, қабірге Аллах білен шырашуға әзірленмей. Міне мысы ин айянышы емеғад. Иман китердік десек те айтамыз, әлі біздің қалыпке бұл иманыбыздың ұрлығы әлі бірігіп жетмеген. Неше жаз күнде отыртқан өсімдіктеріміз кебек, әлі бірігіп жетмеген.
Чөнки иман зағиф. Қалып ауру. Ақыл фикриби шуалған шушы дүния белән генә бер тормыш белән генә яшәп. Үләсен белми, хисап тотасын аңламый. Чөнки һәммәбездә ямәгат Аллаһ үзенә кайтасыбыз бар. Менә шушы гамәл дәфтәрләребезне кулыбызга аласыбыз бар. Менә шул гамәл дәфтәре алган вакытта анда нинди гамәлләр бар? Һәрбербездә уйласын. Анда минем гамәлләрем, изге гамәлләрем аз түгелме дип фикерләсен, үзенә сорау бирсен. Кабер бит ул безнең сандыгыбыз. Ашып кара шушы сандыгыңны, һәр көнне. Анда минем нинди изге гамәлләрем бар? Бу сандыгым тулганмы? Гамәлләрем белән Аллаһ белән очрашырга әзерме мин? Әгәр дә ул сандыгың буш булса, бу сандыгыңны тутырга ашык. Тутырга ашык, изге гамәлләрең белән. Бүген сиңа Аллаһ Тәала фырсат бирде. Бу якты дөньяны күрү өчен. Исән сау тордың, аягыңны җиргә бастың, әлхәмдүлилләһ Рабби галәм дип. Үлгәннән соң мин яңадан дөньяга кайтардым дип. Гамәл кылырга ашык. Изгелек кылырга ашык. Аллаһ белән очрашырга хәзерлән. Әйе, мөхтәрәм җәмәгатьтә мөслимин. Кеше бу тормышта ничек кенә яшәсә дә барып Аллаһның хозурына кайтачак. Ахирәткә ни ише кеше ышанмый шулай? Чөнки ул күзгә күренми. Күзгә күренмәү дигән сүз бу ышанмаска дигән сүз түгел. Һәммәбездә шунда бара. Ышанган кеше дә бара, ышанмаган кеше дә бара. Һәм шунда үзенең урынын күрәчәк. Җәннәт юлына баскан кеше, гыйлем юлына баскан кеше, Аллаһның кушканнарын үтәгән, тыйганнарын тыйылган кеше, хәрәмнәрдән сакланган кеше җәннәткә керә. Җәннәткә Аллаһның юлы белән барачак һәм шунда керәчәк. Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызга шуны насыйп ва мияса кылса иде. Шулай ук җәннәт юлына басмаган, шушы дөнья белән генә яшәгән, акны караны аермаган, хәрәмне хәләлне аермаган, белмәгән, шушы дөнья белән генә мавыккан кешеләр, битараф булып яшәгән, Коръәнне, сөннәтне читкә куйган, аузу биллаһ, ул кешеләр хәсрәттә булачаклар. Аллаһ безне һәр башабызны шулардан сакласа иде. Мөхтәрәм җәмәгатьтә мөслимин, бу тормышта кеше ничек кенә бай тормышта яшәсен, нинди генә коттеджларда, нинди генә яхталарда күңел ачсын йөрсен, нинди генә машиналарда булсын, кесә тулы акчасы булсын, ул барыбер бәхетсез. Ни өчен? Аллаһ Тәгаләне таный алмады. Пәйгамбәребезнең сөннәте белән яши алмады. Шуңа күрә ул бәхетсез. Бәхет ул Аллаһ юлында булып, Аллаһның кушканнан үтәп, тыйганнан тыйылып, аның кулы булып яшәү. Аның кулы булган кешенең хакыйкатьтә исә бу минем әйткән әлеге сүземнең хаклыгын ни дәрәҗәдә аңлый. Чөнки болар бар да монда кала. Ә мәңгелек безнең каршыбызда. Ул безне көтеп тора. Әйе, бүген күп кеше ахиретне онытты. Әмма ләкин Аллаһ Тәаләнең ахиретен онытсак та, ахирет безне онытмый. Ул көн сайын безне көтеп тора. Ахирет онытмый. Хакыйкатьтә исә Аллаһның исәйтә һәрбер кешегә кабер инде казылган. Без белмибез генә. Кайда ул безнең каберебез? Мәккәдә, Мәдинәдә, башка шәһәрдә, авылда ул казылган. Һәрбер кеше шул казылган каберенә үзе кайтачак. Һәм шушы аңа дигән казылган кабергә һәрбер кеше үзе генә керәчәк. Минем кабергә сез кермисез, сезнең кабергә мин кермим. Әтием, әнием кабере булсын, баласы аның каберенә кермей. Ягъни баласының каберенә ата-анасы кермей. Һәрбер кеше үзенең каберенә керә, һәрбер кеше үзенең каберенән чыга, һәрбер кеше бу тормышта үзе өчен яши, үзе өчен гамәл кыла, һәм үзе өчен генә үлә, кеше өчен кеше үлмәй, һәм үзе өчен генә терелә, һәм үзе өчен Аллаһ каршында җавап бирә. Әгәр дә кеше, адам баласы, инсан, Аллаһ Тәгаләнең Коръәненнән, сөннәтеннән битараф булып яшәсә, бу кешеләр кыямәт көндә хөмел хасирун, кыямәттә хәсрәттә булачаклар. Суқыр хәлдә булар кубарлашак. Аллаһ Тәгалә безне һәр башабызны шулардан сакласа иде.
Kıyamet günde izgi bendelerde, günahlı bendelerde ökünecek. İndi size itirsiz, muhterem cemaat-ı müslimin. İzgi bendeler indi izgi amel kılgan. Ne işin üstüne onlar ökünü? İndi yavuz, günahlı amel kılgan kişiler, harem işlerini işleyenken ne işin ökünge ilmeğilum. Onlar yavuz amellerini, günahlarını kesip itti. Allah-u Teala'ya buysunmadı, peygamberge itaat etmedi. İndi onları məğlum. Onların şuşu ukunuları, ah nige mi izgi amel kılmadım iken deyip. Şula yok indi izgi ameli kılgan kişiler ne işin ukunu? Çünkü kıyamette biz bilebiz. Allah'ın Kur'an'da aytuğunca 8 cümah var, 7 tembuk var. Cümahların ne dereceli türlü türlü. Lezzetleri de, huzurlukları da, rahatlıkları da başka türlü. Şuna göre en büyük cennet o Firdevs cennetleri. Anda şahitler, siddiklar, peygamberler başak. Allah Teala her başarımızda şunda kürü nasip etseydi. No ama lakin anda kürü işimizde işlerge girek. Üzümüzü üstümüzde büyük nık işlerge girek. Dünyadan da artık işlerge girek. Bana dünyanın işlerine göre dünyanın kürü ne bit? Ahirete biz ki elge közge görünmey. Çünkü işlemediyken o közge görünmey. Şuna göre muhterem cemaat-ı müslimin, Allah-u Teala kıyamet günde kişilerinin kabirlerine kovargaş, kub kişi bankrut hem sokur halinde bulurdu. Şunun hatta Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim ve men ağrada an zikri فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشَرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَغْمَى قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي أَغْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى طه سورسنده الله سبحانه وتعالى بزگا ve birevdi, benim kitabım bilen gamel kuludan ve min kusatken turu yoldan barudan de baş tartsa, ona hidayetsiz ve bahetsiz tartırmış bulur. Kıyamet gününde biz ul kişini kuzi hem kumuli sukur halde kubarımız de. Allah saklasın. Sukur halinde kubkan kişiler eytir, ey Rabbimiz, ey Rabbim, minni ne işin sukur halimde? Kabrimden kubardın, min bir dünyada vakitte kuzli idim de, yani kuzum kure idim deyip eytirdi. Allah Rabbim alarga cevap etip eytir. Ey iş sin etken şeydir. Dünyada vaktinizde biz sizge kuz, kulak, til, hem akıl birgen idik, hem her neseni beyan etişi izgi kitap Kur'an'ı indirgen idik. Lakin siz bizim ayetlerimizi unuttuğuz, hiç gereksinmediniz. Bizim ayetlerimizden gafil buldunuz diye. Bizim ayetlerimizin unutkan gibi bugün siz de cehenneme kirip unutulursunuz diye Allah saklasın. Muhterem cemaat-ı müslimin, ne bu ayetler bizge kağıla bit bu. Allah da bizge müracaat itemini. Şu ayetlerden biraz gına olsa da özü bizge fikir deyip, özü bizim amellerimizini düzeltip, Allah'ın nefse bizge kuşkan şularını ötep, diğandan tıyılıp, yaşarken nasip ve miyester kılsa idi.